Hürmetli elimdeler, tantanada katılışçılar, sizin şirlikinin şartlarına ortaklaşaga dep bir köp konaklar geldi. Hazır tebrikler için sizni Aktaныш municipal başkanı Engel Nobul'a Fattah'a beremiz. İskelim bilen Jangalım arasında şunday Avrupa illerinde ko'ratirgan bunday yo'llarimiz. Shunga ko'ra bütün ıznakları, bütün elementlari qo'yilgan tip-tegiz, ikki sloyda ayvat etib ishlangan, bütün kiratirgan, chiqatirgan yerlari ishlangan Iskelimning ko'prida bo'ldi bitindi. Shunga ko'ra bek zo'r rahmat mana tuzuvchilarga, motor etib, sifatli etib, даже shunga bizning kichkina ovullarni da shunday yo'llar bilan tutashtirganligi uchun zo'r rahmat sizga aytasim keladi. Iskelim ol aytganimcha zo'r produksiya beratirgan yerlik, şulay ulgaşanı et yetiştiru, süt anda buğankında var, ekmek basılar, şulay ulgaş, alar tağı da zorak derecede yetiştirilir, hem alar gelecekte akşağa aylandırılıp, şuşu yerlikte yaşayan halkının yaşayışın yakşırtır degen zor ümitte kalasımız gelen. Aktaныш municipal rayonunun почет грамотасы белән бүләкләнәләр. Хадиев Минне Рәшит Фәрит улы, баш инженер. İsenlik sağlık özünüzge. Район башлыгының почет грамотасы белән бүләкләнә Хабиров Мөнәвир Васил улы, төзелеш монтаж эшләре мастеры. Башлыгының почет грамотасы белән бүләкләнә Ситдиков Руслан Леонард улы, тракторчыбыз. Актаныш municipal районының башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнешләрне дә бәйрәмебез күренә чакырабыз. Мөхәммәтов Рөстәм Рәүф улы, бригадир. Район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә Миннекәев Айбулат Илшат улы, машинист ярдәмчесе. Шулай ук район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә Гыйләҗев Илфат Дилюс улы, асфальт түшәү операторы. Уважаемый Игорь Иванович, уважаемые коллеги, уважаемые жители села Алимова. На самом деле очень приятно накануне Дня строителя сдавать эту дорогу в эксплуатацию. Дорога получилась на самом деле очень красивой. Но в дальнейшем мы планируем строительство данной дороги. Это дальше будем продлевать до деревни Шишма. В этом году у нас объем выполненных работ примерно по Актанышскому району составляет больше 600 миллионов. В дальнейшем собираемся сдавать в эксплуатацию еще 2 участка дороги. Это у нас подъездная, значит, населенного пункта Усы и Чинниково-Чатово. Это из 3 районов. Основные объемы работ у нас в Актанышском районе. Планируется на следующий год также большие объемы. Поэтому хотелось бы сказать особые слова благодарности главе администрации Игорю Ивановичу за взаимопонимание, потому что проблем бывает очень много, и мы вместе, находя общий язык, выполняем все данные поставленные перед нами задачи. Спасибо большое, Игорь Иванович. Бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә барлык авыл халкы исеменнән, балалар исеменнән, чөнки безнең Искәлемнән Яңа Әлемгә балалар укырга йөриләр. Актанышка үзебезнең балалар укырга йөриләр. Шушы юлларны инде без ничә еллар буе көттек. Зур рәхмәтебезне республика җитәкчелегенә, Актаныш муниципаль районы башлыгы Энгел Нуаповичка, Марат Марсовичка, һәм инде безнең Татавтадор егетләре Ришат, Нияз, менә Ойрат бергәләп эшләдек. Аңлашып, безнең авыл халкы гади түгел инде, алар һәрберсенең үзенең таләпләре бар, үзләренең теләкләре бар. Алар һәр вакытта да аларга чыгып җиткерделәр, шуларга түзделәр, эшләделәр. Шушындай матур юл салып бирделәр барысы да. Шушы оешмага бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Инде безнең балаларыбыз үзебез исән-сау булып, шушы юллардан сау сәламәт булып, хәвеф-хәтәрсез генә йөрергә язсын. Һәм инде ышандырып каласы килә, шуннан да бу юлны сакларга тырышырбыз. Безнең бик көтеп алган юлыбыз. Рәхмәт бик зур итеп. Юл булса, тормышта була дигән инде. Шул сәбәпле әйтәсем килә, әлбәттә юлсыз бер кайда барып булмый. Ул безнең киләчәгебез, авылыбызның киләчәге. Шул сәбәпле бик зур итеп рәхмәт Энгел үзенә. Bu aның қолы белән инде, аның идеясы белән дип әйтәм, бу тормышка ашкан бу мәсьәләне шешелде. Шундыйсында да үзебезнең авылыбызга бу юллар күптәннән кирәк иде. Бик матур итеп бергә эшләп, унаша итеп киләчәккә үзебезнең ныграк адымнарны атларга кирәк. Күп матур юллы, авыл республика күләмендә дә, Россия күләмендә дә юктыр дип уйлыйм мин. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән, юлдагы бер ташны алып куйсаң, һәм кешегә йөргән уңайсыз торган бер әйберне алып куйсаң, садака була, күп мигелек була дигән. Менә шуның белән чагыштырганда,
Bizning yo'lchilarimiz ko'pmi yaxshilik ishladilar, ko'pmi iyilik ishladilar. Biz onlarning ishlavini shoqqatdik. Bizning tirada ishladilar, ular men velosipedda yurib turam, shul qadar tugal o'z ishini bilib boshqaralar. Yomg'ir demilar, 35 gradus qo'ynar demilar. Bayram kun demilar. Her vaqtda da ishda. Birisi chiqa, birisi ishli, birisi texnika kira, ikkinchisi kira. Bu tugallikni maktabda tashlab bo'lmaydir deb qarab turdim men. Ondan so'ng endi o'z ishlarim masterlarida, yetakchilarda yugurib beri. Shoqqatasan. Qiriga vaqtni toshni solib baralar, mashinasi kirib bara. Uzun so'zning qisqasi mana shu yo'lni tuzuvchilarga, rayon yetakchisi Yengil Navopovna, rayon yetakchilarına, respublika yetakchilarına zo'r rahmat. Alloh taolo bizga eson-emin yo'llar bersin. Bir-birimizni saqlayıq, yo'llarni saqlayıq. İki elim arasındagi yo'l şişle olmaslık gibi zor problemimiz gibi bulup geldi. Men endi bugün şu tribuna aldığında şın ko'nglimdan şu yo'lni tuzuvga qatnashgan ham bizga şu tegiz oti sök yo'lni bo'lak etgan deb aytsak da bo'la. Respublikamiz yetakchiligine o'zimizning rayon boshlig'i Fattakov Yengil Navopovna Tat avtomobil uyushmasına, onun barliq ishlarine, yetakchilarine, ishchilarine hem o'zimizning shirklik boshlig'i Dilbar Mirqasimovga bek zo'r rahmat aytasim kelar. Barig'izga da salomatlik, ishingizda kelajakda zo'r o'ngishlar tilayman. Bizning ovul xalqi shu kunga qadar yong'in bo'lgan ishroqlarda pojar mashinalari kirolmagan yo'llar bilan yashadik biz. Kishilar o'g'ilgan ishroqlarda oshiq sherdan mashinalari kirolmaydi shu yo'limizdan. O'zimizning bolalarim bilan menim bek intigib shu yo'llardan biz maktabga yurib o'qidik. Bugungi kunda shu yo'ldan o'zimiz, bolalarimiz, unuqlarimiz, o'g'limizning ulkanlari salomat bo'lib, bela qazolarsiz, yo'l xavf-xatarlarsiz shodlanib yursinlar degan tilakda qolaman. Hozir eng ko'ngillisi yo'lni tantanasida ochamiz. Bek motor voqea. Yo'l bo'lsa, turmush tavla. Yazsın sizga